Hürmetli radyo dinləyicilər, ədəbi dramatik tapşırığımızı başlayırıq. Bugün biz sizin ixtibarğa Ahmet Rashid əsəri boyunca işlənən Anni isimli radyo spektakl dinlərə təqdim edəmiz. Onu efirға rejissor Alfiya Gilaji əzirlədi. Tauş operatoru Asiya Bikbau. Rollerini Galiaskar Kamal ismindəki Tatar Dövlət Akademiya Teatrı artistləri İlduz Ahmadjan, Najiba İhsani, İrik Bahman, Halim Jalal, Asxat Xismet, Farida Safina, Lutsiya Hamid, Anisa Sabirova həm Agrafina Vasilyeva başqara. Мен бүгін сізге өзімнің әнейім турында сөйләргә телим. Әйе, миллионнаган аналарның берсе хакында. Аның гыйбрәтле язмышы хакында сөйләргә җыенам. Хәзер дөньяда ул үзе юк инде. Ләкин якты истәлеге бар. Ул һаман да күңел түрендә. Аның авазы бәгырьләрне теләрдәй моңлы җыр сыман һаман да колак төбендә чыңлый. Мин онтылып, хыялый хисләргә бирелеп, әни дип эндәшәм. Үткәндәге матур мизгелләрне кире кайтарырга теләгәндәй, күзләремне йомам. Минем каршыма озын кара тулымнарын иң башына салган, зифа буйлы, һәр вакыт көләч йөзле әнием килеп баскандай була. Сөйкемле карашын миңа текәп, ул нидер сорашмакчы, хәлләремне белешмәкче шикелле. Ләкин берни дә дәшми. Матур елмаю кунган иреннәре нидер пышылдыйлар сыман. Тик авазлары ишетелми. Кино кадрларын хәтерләтеп, күз алдыннан бер-бер артлы ирле-ваклы вакыйгалар узганда итә. Истәлекләр инде ничәнче тапкыр кабаттан яңара. Мин чуалчы уйларымны ничектер тәртипкә салырга, әллә никадәр күренешләрдән бер излеклелек табарга тырышам. Нәрсәдән башларга соң әле? Аның турындагы беренче тәэсирләрем кайсы чорларга бәйләнгән икән соң? Иң беренче тәпи басылмамы? Ул кадәресен хәтерләмим шикелле. Әннә дип беренче сүз әйтүемме? Бусы да мөгаен истә калмагандыр. Шул чакны мин хыялымда әнинең бөрчек яшьләр тәгәрәгән моңсу күзләре белән очрашам. Кайчан иде соң әле бу? Нигә җылы иде соң әле ул? Әйе, кайгы килгән иде ул елны. Ил күген кара булыт баскан 1941 елның июнь айы иде ул. Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Biz böyle genç çoklarda la şükretmende
Секреп мәндек, секреп төштек, сәрбитмәдек ятларға. Секреп мәндек, секреп төштек, сәрбитмәдек ятларға. Шулай итеп, әтисез дә калдык. Әй, бәбкәшләрем, ничек кенә көн итәрмен инде сезнең белән. Берегез әле имчәк баласы, икенчегез итәгемә тагылып йөри. Әни, әти миңа мылтык алып кайта иде бит. Әй, улым, сиңа шул уенчык кына булсын. Аңламыйсың шул әле син җүләркәем минем. Бәлки анда әтиең бер тамчы суга тилмереп ята торгандыр. Өстенә ажгырып танклар килә торгандыр. Баш очында самолетлар бөтерелә торгандыр. Исән сау гына калсын иде инде, улым. Аннан соң мылтыгы да булыр, башкасы да булыр. Әни нишләп алай озак сугышалар инде? Әй, улым. Немецларны тизрәк кыйнап ташласыннар иде дә кайтсыннар иде. Әти булмагач шундый күңелсез. Шулай, улым, шулай. Кыйнарлар, балам, кыйнарлар. Кыйнарга дип киттеләр. Атаң безнең сабан туйларында көрәшеп, батыр булып йөрмәсә дә, нәг иде, таза иде. Әни, нишләп Әминнең атасы сугышка бармый? Үзе сабан туенда батыр калды, ә үзе Хәзер бит улым сабан туйның башкасы. Аңлыйсыңмы? Монда инде беләк белән генә түгел, йөрәк тә кирәк. Җиһангәрәй абзаңның йөрәге авырта диләр инде. Әйе, улым. Я Ходаем, киткәненә инде 3 атна. Бер хаты да хәбәре дә юк бит. Суга шуңганда юкка чыкты, китте дә югалды. Сарна сумама дип сарайсың. Ой, улым, сагынасыңмы соң, улым? Әтиңне сагынасыңмы? сагынам. Я, улым, булды, җылама. Минем зор үскәнем. Шулай ярыймын инде. Син бит хәзер минем дәү улым. Син хәзер дәү малай. Иптәшләрем көләр үзеннән. Я, булды, туктадыкмы? Я? Бетте, менә шулай. Яли, улым, яли. Кем баранда? Сәрвәр син икәнсең, әйдә, уз. Исәнме, бана апа? Ару әле, әйдә, түрдән уз акыллым, әйдә. Син җегет, нәрсә мышык килеп торасың әле? Исәнме? Я, бир инде кулыңны. Я? Әтиеңне сагындыңмы нисең? Әтисен бик тә ярата иде шул. Хәзер инде менә юксына башлады. Бик юксына. Хат хәбәре юкмы ни әле? Килми шул Сәрвәр, акыллым, юк. Безнең әтидән дә бер генә хат килде дә Казаннан язып җибәргән иде. Шулаймы? Хәзер почтальонны 4 күз белән көтәбез. Эй, Аллам.
Нәрсә белән генә бетәр инде бу сугыш, акыллым? Белмим инде, Бану апа. Бигрәк каты сугышалар дип язалар. Әйе. Әле түбәнештән менеп киләм. Бөтен ир-атны шунда җыйганнар. Соң. Капчыкка салам тутырып, әллә нинди карашкылар ясаганнар. Берәм киләләр дә шуңа штык белән калыйлар, киләләр дә калыйлар. Карале, сугышырга өйрәтәләр инде алайса. Сугышырга өйрәтәләр. Безнең күрше Исмагыйль әйтә. Көне буе шунда иза чигәбез ди. Командирлары бик кырыс кеше икән. Беркемне дә жәлләми ди. Сәрвәр, командирның үзенә дә җиңел түгелдер шул. Фин сугышында аягында имгәтеп кайткан иде түгелме соң әле ул? Шулай диләр, Бану апа, шулай, әйе. Әни, аның наганы да бар. Авыл башындагы чыкырда атып та күрсәтте. Эй, улым, сиңа мылтык та наган инде. Көне буе шулар тирәсендә кайнаша. Ашарга да алып кайтып булмый үзен. Ни кызык таба торгандыр. Эй, улым. Бану апа, бар яшүсмерләрне шунда җыйганнар. Бөтенләй малайлар гына инде. Олракларын тиздән фронтка җибәрәселәр ди. Ниләр генә күрәсебез бар икән. Сәрвәр апа, мин дә сугышка барам, иеме? Син кечкенә бит әле. Җегет, җитмәсә елыйсың да икән. Анда елак малайларны алмыйлар бит. Мин башка еламыйм. Әни, еламыйм ие бит. Әйе, улым, әйе. Эй, шушы малай, нәрсәгә дә булса күңеле төшсә, үзмичә куймый. Көне буе өйдә айтдыва атлап йөри. Әллә нинди мылтыклар ясап бетергән. Замана балалары бит, Бану апа. Ярар, озак утырдым бугай. Юк, тукта, чәй куеп җибәрәм. Юк, борчылма, Бану апа. Эшнең тыгыз чагы. Йомышымны йомышлыйм да. Бану апа, әйтсәм дә кыен, әйтмәсәм дә дигәндәй, иртәгәдән уракка чыгарга исәпләгән идек. Әгәр авыр булмаса, Бану апа... Юкны сөйләмә, Сәрвәр сеңлем, нинди авырлык ди ул. Шундый заманда ничек өйдә ятмак кирәк. Берсен җитәкләрмен, берсен арба белән тартырмын, Аллаһ боерса. Син кыйынсынып сөйләшмә, ярыймы? Катырак бул. Чыгам, уракка чыгам, Аллаһ боерса. Карале. Ай, рәхмәт, Бану апа. Акыллым, каршы тау басуының аршы өлгереп җиткән. Эшне шуннан башларга кирәк. Рәхмәт, Бану апа. Рәхмәте соңыннан булыр, борчылма, акыллым. Малайлар, караңыздар, минем нинди чыбыркым бар. Синеке? Мин дә шартлап киләм. Ике тапкыр гына сискәндер, Ширатка әйдә. Бирмәсәң инде үзеңә булсын. Шартлауларым улар, күкләр күкрейме ни? Мин дим, ырынасы булма чыбыркыга. Бегисен киттең дә. Бирмәсәң тагын, аны тотып булып пычратмыйм да мин. Тотыңасың бит әле. Тотыңсасың. Аның каравы синең майяткан ипиң юк. Менә мин бөтен малайларга бирәм, сиңа бирмим. Бирмәсәң, беләсең килсә, мин ашамый да торалам. Синең кебек капкорсак түгел мин. Шуңа күрә синең ыштаның төшеп йөри. Телеңә салынма, Әмин. Авызыңа кундырып җибәрсәмме? Кара, монсындагы Рөстәм сыңары. Малайлар, карагыз әле. Мин иртәгә самолет ясыйм. Бөтен малайларны уйнаттырам, сине юк. Минем әти унны ясап бирә. Минем 100-не. Минем әти теләсә, бер көндә 1000-не дә ясый ала. Менә күрерсез әле. Минем 1,000,000-ны ясый. 1,000,000-нан күбрәк самолет булмый, беләсең килсә. 1,000,000 имеш, 1,000,000. Синең шул бер мактанлык чыбыркың гына бар. Анысы да көтүче атаңдан калган. Тапкан мактаныр нәрсә. Көтүче чыбыркысы. Синең атаңны сугышка да алмыйлар. Безнең әни әйтә, аның беләге генә бар, йөрәге юк ди. Көтүче малае. Шебеш. Көтүче. Шебеш. Якынрак килеп кара әле. Мин сине хәзер булдым. Мен миндән. Ай, туктагыз. Шебеш.
кош. Елак, елкытаяк, елак, елкытаяк. Әтиге әйтеп әле мин сезне. Әтиге әйтеп әле мин сезне. Вакытлыгына юксынуым. Дусларымның исе китмәсен. Тик ярата белгән кешегенә сагына шулай үзенең иркәсен. Тик ярата белгән кешегенә сагына шулай үзенең irkəsin. Ya kızım ya. Ya indi kızlar şulay yılayımını ya. Ya diyeyim ben sana. Yılak bulsam yigitler koramaz sizini. Yeli. Annenenenne lignele annenenenne Naşılay annenne Ya indi motorum ya indi dediğim Attette yele attette Naşılay Ay Allah. Ayya, ağa. Şulay sileşmekçi bulasın benim balam. Yele. Mene indi. Ay Allah'ım abiyim koya gitip yuğaldısın hala. Ay Allah, bir uramga çıkıp gitsek. Qarаңғы төшмеше кайтмый биде. Нәрсә? Әйе, кызым. Ахана, абыеңны кайткач, мәйтирбез әле икебез ярыймы? Кызым гына үземнең. Илен идемсең? İde abi, Әйдәле, түрдән uzanı, әйдә. İsənlik, sağlık mısın, kilin? Yarı eydi, bir dua. Allahu Ekber. Şulay. Kilin, suyunuş bilen kildim el özüne. Xudayım. Yolda poştalyonunu şıratkan edim. Galimullah'dan xat var iken. Xudayım. Xat. Ayağım sıcan ki sen şekerlersegine birim ikensin min sana nersegine birim. Ay rahmet şatlandırdın. Yarı ya kelin ya kışkırıp oku. Kışkırıp min de işittim. Hazır. Gel. Süt hazır abzi. İyi. Ay Allah. Siz ki benim için dünyada бар нәрсәдән дә якын булган сөекле бануыма. Балакайларым Рөстәм белән Фәридәгә күктәге йолдызлар санынча ялкынлы кайнар сәламнарымны күндерәм. Сәлам шулай ук Шакира биларга дигән. Шакира биларга, кардәш уруларга, тирә күршеләргә, минем хәлне сорашучыларга, хатымны көтә заргып беткәнсездер инде. Эй, зарыкмаган кая инде ул җан кисәгем. Беренче сугышта ук окружениедә калдык. 2 ай буе иза чиктек. Ашарыбызга, шәребезгә калмады.
3 ай дигәндә үзебезнекеләргә килеп кушылдык. Бөтен дивизиядан ни бары 50 кенә кеше исән калды. Ходаем, караенда абзыя. Бәхетем булган икән әле. Аяк балтырыннан аз гына пуля сыдырып үтте. Хәзер төзәлде инде. Ходай саклаган килен. Ходай ризыгы бетмәгән булгандыр инде, иншалла. Хәзер Мәскәү янында ятабыз көне-төне окопта. Бик каты сугышлар бара. Немслар Октябрь бәйрәменә Мәскәүдә булабыз дип әйтәләр ди. Булмый гына торсыннар әле. Гитлер түгел, Иблис үзе килсә дә үткәрмәячәкбез, үлсәк үләрбез, әмма ләкин Мәскәүне бирмәбез. Исән икән әле энекәш. Исән икән, ансы шөкер. Бу Герман дигәннәре шундый көчле микән нисең? Мәскәүгә хәтле килеп җиткән. Галимулла мискенгә тәки шушы мәчет кебек өендә рәхәтләнеп яшәргә насыйп булмады бичарака. Бар икән күрәселәр. Син нәрсә, абый? Син нәрсә тузга язмаганны сөйлисең? Нишләп насыйп булмасын? Кайтыр Алла бирсә. Элекдән дә әйбәтрәк итеп яшәрбез. Яшәрсез атаң башы. Син нәрсә, абзый? Син ашуланма килен. Абзый. Мәскәү янына килеп җиткәч, алай индан нимәс, ала. Мин аларны яхшы беләм. Теге сугышта пленда булдым бит мин аларда. Культурный халык, бик батыр халык. Белмисең әле син килен, белмисең. Син нәрсә сөйлисең, абзый? Әнә Сталиннан приказ килгән. Бөтен җирдә окоп траншей казырга кушкан ди. Безнең авыл кайда да, Мәскәү кайда? Шулай булгач, немескә каршылык күрсәтер чама юк димәк. Ходаем, шулай хәлләр бик мөшкил микән, абзый? Бу сугыш җиле безнең авылга да килеп җитте дигән сүз инде. Мәскәү өчен кайгырдың ни, кайгырмадың ни? Аны бездән башка хәл иткәннәр. Абзый, юк, бүген булуы мөмкин түгел, абзый, син нәрсә? Син нәрсә? Әллә нинди коткы сүзләр сөйлисең, абзый, кирәкми. Әйттем исә кайттым, килен. Немеснең көчлелеген генә әйтәм. Юк, Мәскәүне бирмибез, Алла бирсә. Юк, бер кайчан да. Синнән сорап торалар ди. Алла бәндәсе. Сорарлар, Галимнән сорарлар, миннән сорарлар, әле Рөстәмнәдән, Фәридәләрдән сорарлар, бөтен халыктан сорарлар. Юк, син шундый ачар сүзләр сөйлисең, абзый, алай ярамый. Алай ярамый. Келин, тынычлан. Мин бит сезне рәнҗетергә теләмәдем. Ярый, сау килин, тынычлан, сау. Сау бул. Тынычлан имеш. Тынычланырсың монда. Бәгъреңне утлы без белән кайзласыннар, актарсыннар да. Тынычланып кара. Дөньясына утлар капкан. Безгә тия ялкыны. Шулай ук Мәскәүгә килеп җитүләре дөрес микән соң мәлгуннәрнең? Җибәрмәсләр, юк, мөмкин түгел. Җибәрмәсләр душманны, үткәрмәсләр, Аллаһ бирсә. Үткәрергә хаклары юк. Монда бит без, газиз балалар, үткәрергә тиеш түгелләр. Бөтен ил каргар аларны. Галим, шундый көчсез шакларымда янымда син булсаң икән, Галим. Ни генә эшли алам соң мин бер үзем? Ни генә эшли алам? Әни, ашысым килә. Әнә өстәлдә, ашъяулык астында. Бер телем генә ал, улым.
әрәм-шәрәм итмә, ярыймы? Май? Май юк бит, улым. Бөтенесен дә фронтка җибәреп бетердек. Мин урамда гөл майлы ip яшап йөри. Ярый. Әнә әтиңнән хат килде әле, улым. Рөстәм майлы ипине сугыштан соң ашар дигән. Бар булганын монда җибәрегез дигән. Югыйсә без май ашамасак, немецны җиңә алмыйбыз дигән. Ярар инде алайса, әти әйткәч. Әни эшләп әминнәр майларын сугышка җибәрмиләр. Эй, каныктың инде шуларга, улым. Ничә әйттем бит инде, бәбкәчем минем. Булышма шул әмин белән дидем. Кичә тагын сугышкансың. Ул үзе әни. Әллә нинди сүзләр әйткәнсең. Өйдә сөйләгәнне урамга чыгып әйтмиләр бит, улым. Алай сөйләргә ярамый, сер сакламас үрдәк буласың бит. Әнә әтиң әйткән, сер сакламасак, немецларны җиңеп булмый дигән. Андый кешеләрне тотып аталар дигән. Үзебезнекеләрнеме? Үзебезнекеләр шул. Ярар, мин башка әйтмәм әни, яме. Синең бөтен сүзләреңне тыңлармын. Әйе, улым, әйе. Безнең әти орденнар тагып кайтыр, миңа мылтык алып кайтыр. Әйе, мәнием. әйе, улым, әйе. Минең атасына бер нәрсә дә бирмәсләр. Алар майларын да үзләр ашыйлар, мәнием. Әйе, инде, әйе. Ярар, улым, уйнап туйгансыңдыр инде. Кырга сине дә алып барам, улым, ярыймы? Сеңлеңне карап утырырсың. Аны бераз тирбәтерсең, юатырсың. Аз булса да файдаң тияр. Югыйсә әнә немецлар Мәскәүгә килеп җиткәннәр ди, улым. Рөстәмнең ипиен дә тартып алабыз дип әйтәләр ди. Әтиең язган, улым. Әтиең. Ярар инде, әни, тыңлыйм дидем ич. Юк. Ул вакыт аякларымны камылларда канатып, сусаудан, бер төрлелектән интегеп, җылак сеңелемнең кычкыруларын тыңлап, бер дә иза чигәсем килмәгән иде минем. Ни әйтсәң дә, урамда хөррият кочагында яшьтәшләрең белән уйнап шаярулар, борын канатышулар, су кыйнулар күңеллерәк иде шул. Ләкин, күрәсең, гамсез сабыйлыктан ничектер аерылырга, дөньяга күпмедер дәрәҗәдә олылар күзе белән карарга кирәк булгандыр. Көчләп мәҗбүр итеп алып китмәде ул мине кырга. Шаяртып, уйнап, көлеп кенә, сүз уңаенда гына шулай кирәк булуын аңлатты. Аның моңсуланып калган күзләрендә шелтә һәм буйрык та, ялвару, үтенү дә бар иде сыман. Ул әтиең шулай тели диде. Бу сүздә минем өчен икмәк төшенчәсе дә, бәхет төшенчәсе дә, ватан төшенчәсе дә берләшкән иде. Һәм мин карышмадым. Хатын-кызлар яулыкларын артка бәйләп җырлый-җырлый уралар. Бәләкәй арбада сеңлем изрәп йоклый. Шаңшый тавышлана башласа, аны тирбәткәндә итәм. Аннан чүмәлә төбенә утырып, күккә, зәңгәр бушлыкка күз теким. Әнә, каңгылдаша киек кызлар китеп бара. Һавага моңсулык, сагыш эленеп кала. Әйтерсең лә кешеләр күңелендәге көенечләр шул кошлар авазына күчкән. Аннан ара-тирә төркем самолетлар очып үтә. Мин аларны ниндидер яшерен өмет белән озатам. Тизрәк сугыш барган якларга, әтиләргә ярдәмгә барып җитүләрен теләп калам. Әниләр уралар да уралар. Ара-тирә көрсенеп алалар. Аннан тагын кинәт кенә җыр башлыйлар. Кояш инде офык сызыгына төшеп җитә. Салкынча җил исеп куя. Мин көлтәләргә җылышам.
Бірден бір жылы жер шулар арасында шикелле тоела. Әниләрнең туктарга исәпләрендә юк әле. Менә шушыны гына бетерәбез. Аннан соң диләр дә тагын уракларын кулга алалар. Без кайтканда күк йөз инде бихисап йолдызлар белән чуарланган була. Барсы да арганнар, авазлар да төнге тынлыкта ничектер сәер, тонык һәм шикле яңгырый. Иртәгәсен кояш чыгуга тагын шул ук басу. Әни менә ничәнче кат инде әтидән килгән хат турында сүз ката. Хатын-кызлар бүлдермиләр. Моңсу гына елмаялар да, һәр кайсы үз хыялына чумып, сабыр гына тыңлыйлар. Окружениедән чыгулары бик авыр булды дигән. Әй, кырганнар икән анда безнекеләрне. Немисләрнең үзләренең дә кирәкләрен бирдек дигән. Мәскәүне барыбер Гитлер этләренә бирмибез дигән. Бирмәсләр, Бану апа, бирмәсләр. Безнең әтидә шулай яза. Халык бик каты тора ди. Эй, Алла! Исән саулыгына кайтсыннар инде. Сагындыралар шул, бик сагындыралар. Үзәкләрimiz лә инде, Зәйтүнә җаным. Белсәң икән, тешләремдә дә шул галим генә. Сагындыра дип инде. Минем үземнең ике уйлап бер төшемә дә кергәне юк. Ничек диләр әле? Ölməsin də, qaytmasın da, kilətirsin, akşası dilər әле. Бәдәр, ничек телең бара? Минем уҗым бузауына ни булыр дисең? Ул сугыша дип, ут йотып ятып булмый инде. Исән калса кайтыр, кайтмаса табылыр әле берәрсе. Шәшәк кебек шагым. Табу шөгыленә керешкәнсең дә бугай инде. Нишләп? Сезнең кебек койрыгым катмаганла минем. Ирекле кош, кая теләсәм шунда кунам. Кунган талларыңны кисмәсеннәр, Бәдәр апа. Сеңелкәем, юкка борчыласың. Җиһангәрәй абзаңнар артында таллар җитәрлек. Бөтенесен кисеп бетерә алмаслар. Халис апаңның хылкын беләсең. Бер тотынса, шәшеңне шәшкә айырыр. Җиһангирның да тамырын бик тиз кырытырлар. Әллә председатель булып алдым дигәч тә. Кайгың шул гына булса, борчылма җаныкаем. Хәзерге чорда председательләр аунап ятмый ул. Яхшымы, яманмы? Менә аны куйганнар бит әле. Куйсалар. Сиңа нәрсә? Син куймагансыңдыр бит. Алучылары да табылыр. Эй, аның председательлегендә таш кавышым. Бакыра. Үзе дуңгыз кебек исерек булыр. Үзе шибәр хатыннарга күзен майландырыр. Нишләп соң алайса кыз чагында сагыз кебек аңа сыланып җирдең, ә? Сиңа карамадыңмы? Бик теләккәнгә чыккан булыр идең. Ниме? Сән? Эй, бик исем киткән иде ди. Габделхак абзаң белән без беләсең килсә, 7 ел йөришеп кавыштык. Әллә үзең бер төн сөйләшкәннән соң ияреп кайткач та. Җитәрегез сезгә, җитәрегез. Талашлагыз җитте сезгә. Кеше көлдереп. Ирләребезгә соң барып ишетелсә җәмәгать, нәрсә әйтерләр? Уйлагыз бераз. Алар бит безнең өчен анда ут йотып яталар, ә без. Оят кирәк, азрак кирәкми, алай кирәкми. Малайлар, күрсәтимме бер әйбер? Әйе. Менә тагын берсе. Бусы әни әйтә, бомбардировщик булган ди. Куя, тотып кына карыйм әле. Тотып кына. Ничек кенә әле? Безнең урам аркылы очып чыга. Командир абый да күрде, беләсең килсә. Мактанасың гына инде. Очты ди. Тактага фанир кисәге кодаклаганда. Шул самолет була инде малайлар, ә? Самолет инде бу. Самолет ул беләсең килсә, биектән оша. Бу жараплан гына. Сирүзең жараплан. Әни әйтә, бу самолет булган ди. Беләсең килсә, немецларда гына ул яраплан.
Бездә барысы да бомбардировщик та, истребительный дигән самолетлар. Син әмин белмәгән башың белән тыгылма ичмасам. Белмәсәң, безнең авыл егетләрен сугышка өйрәтүче теге командир абзыйдан сора. Хәй! Исем китте. 2 аэроплан жасаганда, аэроплан түгел, самолет. Мактанчы, миллионны ясыйм дигән була тагы. Ясыйм шул, нигә ясамаска? Сиңа атаң берне дә ясамаган бит әле. Ясамас, миңа әти 2 канатлыны ясый. Синеке шикелле генә булмас, белдеңме? Ясады ди. Үзеңнең адам монда булмагач көнләшәсең син мине. Исем китте. Бик беләсең килсә, әти миңа хатлар язып тора. Инде эшне язды, тагын язам дигән. Сиңа беркем дә хат язмый, вай. Кара, алдакчы. Хатны беләсең килсә зурларга гына язалар аны. Зурларга гына шул. Синең кебек сыбызгы борыннарга түгел. Беләсең килсә, әни әйтә син зур инде ди. Зур имеш, каян килгән. Зур шул. Әни әйтә, шул әмин кебек вак-төяк белән талашып йөрмә ди. Беләсең килсә, безнең авылда минем әтидән дә зур кеше юк. Әтидә, харап инде. Ярамалайлар, үртәмәгезгә елатырсыз. Малайлар, мылтыкларыгызны алып килдегез, без сугыш уйныйбыз. Әйдәгез, алып килдек. Искәндәр, мәс истребительне тот. Газизгә бомбардировщик. Бомбардировщик. Малайлар, минем приказды тыңлагыз. Есть. На-то еще. Шагам марш. Кара. Әмин дә ияргән. Ярый уйнасын инде, ятагым елар. Әйдәгез, җыр башларга. Айтва. Көнбатышта мылтык тезеп, окопларда ятабыз. Гитлер яуын туздырабыз, үзен тотып атабыз. Айтва. Сталиннан приказ алып, кулга мылтык алырга, дошманнарны тармар итеп, җиңеп алга барырга. Айтва. Сез Әни исемле радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Ул Әхмәт Рәшит әсәре буенча эшләнде. Рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкарды. Радио тамашаның икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга Әхмәт Рәшит әсәре буенча эшләнгән Әни исемле радио тамашаның икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Аны эфирга режиссер Әлфия Гыйләҗи әзерләде. Тавыш операторы Асия Бикбау. Рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Илдус Әхмәтҗан, Нәҗибә Ихсани, Ирек Бахман, Хәлим Җәләл, Әсгать Хисмәт, Фәридә Сафина, Люция Хамид, Әнисә Сабирова һәм Аграфина Васильева башкара. Әйдәгез әле көндәләрне бирәләрне, машина туктап кала күрмәсен. Туктамас. Эшләргә кул җитми бит, Зәйтүн апа. Нишлисең инде? Фронтка да ашлык кирәк, үзебезгә дә. Авыр булса да түзәрбез. Ирләр үстереп калдырган икмәкне ширетеп яткырып булмый бит инде. Аңлыйм, Сәрвәрҗан. Үзебез түзәрбез алысы. Онда өйдә балалар нишләп яталардыр. Бу көлтәләре ирләр кебек зуйтып кагыз итеп бәйләгәннәр. Синең көлтәләрдер инде Бану, син шулар кыландыра идең. Алла, бик авырлар. Арганга күрә генә шулай ул, Зәйтүнә. Хатыннар, теләсәгез нишләгез? Булдыра алмыйм. Башка булдыра алмыйм. Бүтән буыннарым сызлый башлады. Туктагыз әле соң. Бүген бит менә бу кибәнне суктырып бетеребез дип уйлаган идек. Шулай бит, Сәрвәр. Бетеребез сал чыккан инде Бәдәр апа. Машинаны туктатып булмый бит. Бәдәр, җан кисәң. Син бригадир икәнсең, син эшлә. Менә шуңа тирә. Минем үләр хәлем юк. Әнә,
Бану активистім біле икәүләп эшләгез. Неге алай дияргә инде бөтенебезгә дә кирәк бит ул. Шакир абый! Бәдәр апа, азгына ял итеп ал булмаса. Ял? Синнән ял сорамын мин. Кайтырга кирәк дим. Ярты төн була торгандыр инде. Безне өйдә балалар да көтәләр бит. Зарламыйбыз. Бе, карагыз әле кем булганда? Эй, председатель кикә бугай. Шулай дип председатель. Тукта, төшмәле. Бану апа, Ау, көздә бауларын тигез кисеп тур, зинһар мин хәзергәме? Ярый, борчылма, бар, үзем карарым барсын да. Җиһангир абый! Ничек анда? Барам эшләр. Бу кибәнне бүген суктырып бетерергә уйлыйбыз. Кешеләр килдеме соң? Килделәр. Бибинур апа гына. Нәрсә Бибинур апа гына? Аның бала тудырырга вакыты җиткән. Авырып кайтып китте. Бала имеш, тапкан вакытын. Монда бер кешене 40-ка ярырга йөрисең, ул понимаешь? Соң сугыш дип тормыш тукталып калмый бит инде Җиһангир абый. Ярар. Телеңә салынма. Миңа эштәге бер атнадан бөтен ашлык суктырылып бетерелгән булсын. Тырышырбыз Җиһангир абый. Миңа тырышырга түгел, бетерергә кирәк, понимаешь? Булай да инде сезнең аркада районнан выговор алдым. Ишетсен колагың. МТС-тан машинаны бер атнага гына бирделәр. Ярар, Җиһангир абый. Кем? Сәрвәр? Туктале. Бәдәр апаң андамы? Эштегез бит Җиһангир абый. Шаулама. Монда төшсен әле. Тукта. Кемдер килә бугай? Исәнмесез, иптәш Шәмсетдинов. Председатель да монда икән әле. Исәнмесез. Командирның урыны фронтның авышысыгын мәңге иптәш Шәмсетдинов. Эшләр ничек барасың, иптәш командир? Бер атнадан суктырып бетерәм, иптәш Шәмсетдинов. Бетерәбез дисең инде, Бетерәбез, иптәш Шәмсетдинов. Бетерәбез. Ярый. Сәрвәр сеңелкәш. Туктатып торгыз әле машинагызны. Бераз ялда итәрсез. Каралы командир. Атын-кыз иптәшләрнең дә фикерен иштик әле. Исәнмесез, иптәшләр? Исәнмесез. Төн пәриләре без генә дисәк, райком секретаре дә җыкламый икән әле. Шулай, сеңелкәш, шулай. Партия һәр вакыт уяу булырга тиеш. Мондый авыр вакытта бигрәк тә. Шәмсетдинов абый, фронттан нинди хәбәрләр килә? Без көне-төн эштә булгач, берни ишетмибез дә, белмибез дә дигәндәй. Хәлләр әйбәтләнә бара, иптәшләр. Фашистларны Мәскәү астыннан куып җибәргәннәр. Безнең армия һәр көн алга бара. Гитлер мәлгунның борынына сукканнар, алайса ишеттегез. Суктылар, сеңелкәш, суктылар. Бик күп шәһәрләр азат ителгән. Жуков гаскәрләре һөҗүмне дәвам итәләр. Шулай да хәлләр шактый авыр әле. Мин яшермәй әйтергә тиешмен. Ленинград һаман блокадада. Безнекеләр шәһәргә азык-төлек, кирәк-яракны самолет белән генә ташыйлар. Башка фронтларда да шактый киеренкелек. Ләкин ахыр чиктә иптәш Сталин әйткәнчә, җиңү барыбер безнеке булыр. Менә без дә сезнең белән шул җиңү өчен төн йокыларыбызны калдырып тырышабыз бит инде. Без анысы төн йокысы белән исәпләшеп тормабыз, Шәмсетдинов абый. Хатын-кызыл авырлыкны җиңелрәк кешеләр шулай дип җәмәгать. Сынатмабыз, Аллаһы бирсә. Рәхмәт, иптәшләр. Рәхмәт, сеңелкәш, рәхмәт. Рәхмәт яхшы сүзең өчен. Эшләрегез ничек барасың? Ирләрегездән хатлар киләме? Башкаларныкы түзәрлек әле. Менә Бибинур апаның гына. Иренең үлгән хәбәре килде. Үзе бала табырга йөри. Бигрәк кызганыч инде.
Күңелле хал түгел. Кыйын инде. Кыйын, барыбызга да кыйын. Не эшлисең? Түзәргә туры килә. Менә минем малайның да карап ишәте килде. Үрсәләнеп елыйсы килә. Еларга вакыты юк. Шушы сугыш дип каты бәгырьләнеп бетәбез инде ахыры. Сәрвәр туташ. Синең дә егет фронттадыр инде. Уялма син, уялма. Ни яты бар аның? Мен ул егетне әйбәт беләм бит. Октябрь бәйрәменә хәтле үк алганнар иде инде Иптәш Шәмсетдинов. Дөресрәге үзе теләп китте. Алай икән. Ярый. Эшләрегез ничек соң? Бригадирыгызны бик рәнҗетмисезме, иптәшләр? Юк, Шәмсетдинов абый, бөтенебез яратабыз аны. Уңган кызны. Ничек мактыйлар үзеңне, ә? Булай булгач, югарырак күтәрергә кирәктер бит инде сине. Әйтик аны колхозның партия секретары итсәк. Эй, туктагыз әле, Мәрзия апа. Мәрзия апагызны райком аппаратына күчерергә иде исәп. Анда безнең икенче секретарь үзе теләп фронтка китеп барды. Мәскәүгә яза тәки үз максатына иреште. Каршы килмәсәгез, Мәрзия апагызны районга урлап китәбез инде. Мәрзия апагыз урынына менә Сәрвәр туташны дибез. Ничек уйлыйсыз, председатель иптәш? Ничек дип? Лайыклы кандидатта иптәш Шәмсетдинов. Тик яшь тай тәртәгә дибәдиләр. Ул ягына райком ничек карый? Анысы зыянлы түгел. Кайчагындан файда гына була. Чыннан да миңа бик авыр булыр бит Иптәш Шәмсетдинов. Тәҗрибәм дә булмагач. Анан бер үзем дигәндәй. Нишләп бер үзең? Ана иптәшләрең күпмесе сине булышырлар, киңәш итәрләр. Авыр сугыш елларының ниндидер бер эчке киренкелек белән тулы, я шатлык һәм өметкә, я кайгы һәм сагышка тотына алга таба үрмәләгән көннәре үткәннәргә кала торды. Кемнәрнеңдер маңгайына яңа җыерчыклар ятты. Кемнәр өендәдер каргыш, ләгънәт сүзләре яңгырады. Кемнәрдер үзләренең соңгы шанычларын, төпче кулларын үлемгә каршы узатты. Әмма сугыш чорының тәүге язы мине шулай тетрәндерер, сыңар канатлы итәр дип һич кенә дә уйламаган идем мин. Ул аңыма кисәк кенә шым гына керде дә, мәңге оптимистик сабый күңелен какшатырдай сүз әйтте. Югыйсә, искиткеч матур, искиткеч ягымлы яз иде бит ул. Зәңгәр күктә якты кояш иде. Агачлар нурга төренгән, урамнар көләш иде. Яшәүнең мәңгелек сырын сөйләп гөрләүкләр ага иде. Бар табигать яшәү һәм тормыш турында сөйләгәндә, шундый хәбәрнең дә килүе мөмкин микән ни соң? Улым, урамга чыгасыңмы? Biraz uynab kireyim inде әни. Чыгарсың, улым. Чыгарсың. Мәле. Менә бу ботинкаңны киеп җибәр әле, улым. Әни, кайчан алдың моны? Вәтәйбәт, рәхмәт әнием. Көз көне киярсең дип алган идем дә мин аны. Быел бит инде 1нче класска барасың, улым, шулай бит. Ярар, тагын алырбыз, Аллаһ бирсә. Я бөтенләй кичерәеп китәр, шулай бит. Шундый тиз үсәсең, бәбкәшем минем. Әнә ничек дәү булгансың. Зур улым бит инде син минем. Хәзер Йыламыйсың да инде. Әйе бит улым. Юк, әни, йыламыйм. Менә шулай.
Гел шулай, гел генә шулай акыллы бул. Ярыйм, улым. Еларга кирәкми. Безнекеннән башка да күз яшьләре җитәрлек. Син бит малай кеше, шулаймы? Ир кеше. Ир кешеләр алар еламый. Шулай бит, улым. Шулай бит. Әтиеңдә шулай дип әйтә торган иде. Ир кешеләр еламаска тиеш дип әйтә торган иде, әти. Әни, нишләп әти хат язмый инде? Язалмас инде ул, бәбкәшем. Инде башка бер кайчан да язмас. Син елама, улым. Мин булай гына хатын кызлар алар бик елак булалар. Әтиңнең үлгән хәбәре килде, улым. Син елама, яме? Син бит ир кеше, улым, шулаймы? Ярыймы? Шулай. Син дәү малай бит инде хәзер. Яшәрбез әле, Аллаһ бирсә, ничектә яшәрбез. Илдә чыпчык үлмәй, шулай бит, улым. Бар, улым, бар, уйна. Син? Мин нәрсә? Менә күлмәгеңне ямыйм хәзер синең. Син уйна, улым, бар, уйна. Син еламассыңмы, әни? Юк, улым, юк, бар. Үскәнем минем. Алла, кемдер бар ахыры. Әни, мин урамга чыкмыйм, яме? Уянгач Фәридәне күтәреп йөрим. Ярый, балам. Мөмкинме? Исәнмесез? Бану апа, Михаил, Рөстәм, Әйбәт әле. Әйдә, Сәрвәр, рәхим итәсең. Ни хәлләрдә йөрисең? Әйбәт кенә булай, Бану апа. Үзегездә ни хәлләрсең? Хәбәрегезне ишеттем. Бик борчылма инде, Бану апа. Үзеңне бик битермә инде. Нишлисең? Нишлисең инде башыңа төшкәч? Бәргәләнсәң, суққалансаң да, юк инде юк. Үлгән кешене терелтеп булмый. Бәлки ялгышканнар гынадыр. Күрше авылда әнә берәүгә шулай кара печәтле кагаз килгән булган ди. 3 айдан соң үзе кайтып төшкән. Белмәссең, Бану апа. Шулай гына булсын иде дә бит. Белмим шул. Күңелемә бер дә алай тыелмый. Төшләремә дә соңгы вакытта әллә ничек кирде, Сәрвәр җаным. Бер дә ышанасы килми дә бит. Белмим инде, белмим. Тормышларыгыз ничегрәк соң, Бану апа? Ярдәм фәлән кирәк булса, тартынып тормагыз. Улдан килгән кадәр булышырбыз. Рәхмәт инде, Сәрвәр, яхшы сүзеңә рәхмәт. Ул кадәр аптыраган юк әле югында. Ипи бар, бәрәңге бар. Безгә ни кирәк тагын? Балаларыңны ашаудан кысма инде, Бану апа. Булай да сынык күңелләр. Кешеләр алдында быйыкмасыннар. Детсад кебегрәк нәрсә әмәлләп җибәрдек әле. Яшь буынны мөмкин кадәр сакларга кирәк. Сый әллә ни булмаса да, ачтан интекмәсләр. Җиһангир абый башта бик тарткалашты. Нәрсә, әллә сабыйлардан да күпсенәме инде тагын? Аның шул инде. План ди, йөкләмә ди. Фронтка кирәк ди. Шәмсетдинов абый катышкач кына ризалашты. Әйбәт булган инде. Югыйсә балаларны кая куярга да аптыраш бит. Өсләреннән бикләп китәр идең, кызганыч. Көне буе аш килеш, өйдә эшеп утыралар. Хатыннарга җиңелрәк булыр. Эштә әйбәтрәк тәгәрәр. Җаваплы чор якынлаша, Бану апа. Чәчүне ничек тә йырып чыгарга кирәк. Агырга туры килер. Ирләрсез бит. Хәзер ирләр урынында
Biz o'zimiz endi, Sarvarjonim. Bir necha kundan Isanlarmisiz? Председательga buyruqqa kirishga ruxsatdir bit. Ruxsat. Haydagiz, rahim etigiz, Jahongir abi. Haydagiz, hayda. Isan sog'liqmi? Aybatgina, Jahongir abi. Nindi jillar tashladi sizni bizning bo'yiga. Nindi jillar deb yetakchi kishining shu endi. Plan zadaniyadan tish kolxozchilarning turmushi, kun ko'rishi bilan da qiziqsinirga kerak bit endi. Ya'ni masalan, nishik yashi, nishik suvi deganday. Rahmat endi ig'tiboringiz uchun. Kerakmas. Rahmat ishini ishlamaymiz Zamzambanu. Sening to'liq isming Zamzambanu bitadi. Ayye. Deb meni bitinisida Banu debgina yurdilar, Jahongir abi. Zamzam degan bitamli shirin tushirib qoldirganlar ekan. G'alimdagil shulaygina deb dashaydi. G'alim. Shapparini marhum. Tuska bo'yga allani bo'lmasa da kalashning osilini laktirgan. Demaysiz, onun istaligini Jahongir abi. Kerakmi? Yo'q, Zamzambanu. Sizni ranjitirga tilamayman. Mana shu ovulning tul qolgan xotinlarini qarayim-da, yirak so'lqildab qo'ya. Qo'yinindagina irkindab yotarday baxirlar shu sovuqda tilmirishib, ertan tongdan kechgacha ishlab yurlar. Nishlisin bit endi? Barda shul qahar suqqan so'g'ish orqasida. Ayyash g'imir o'ta. Da, anglayman. Tunlar bo'yi bir o'zing, yolg'izing. Kimlarningdir nozli so'zlarinda eshitasi keladir. Yurak tosh tugul, Jahongir abi. Bigarakda, sening gibi kishilar xotinlarning Zamzambanu. Kulmagiz zinhar uchun, Jahongir abi. Yo'q, shtosin yo'q. Darasini aytganda, men da sizning gibi baxtsiz bit. Uylandim. Xotindan ummadim. Ningidir bir shirlashga to'g'ri keldi. Istavuna, ona turli imish-mimishlar eshittirib tinkaga tiyalar. Ilishingga tegan kimishing, Jahongir abi? Kimishing deb. Menda bitkishi konsa-konsuf. Menimda shirat toshdan yasalmagan Zamzambanu. Menimda dunyoda hokim bardir. Alla partiyni degashda. Menim ko'krak shitligina shu timasi tig'ib qo'ymagandir. Menimda kishicha yashasam kerak. Sen kishicha yashagiz, Jahongir abi. Zamzambanu. Eldindi salqin so'zlar so'yishing sen. Men bit Alloh boshimni kishitib, sening xotinga ish sirini bo'shatirga keldim. Menga kishi siri kerak tugul, Jahongir abi. O'zimnikida yetarlik. Senda o'zingnikini so'la. Yengilroq bo'lib ketar. Men bit Zamzambanu. Seni yoqqan etib, o'z etibgina. Sen menga o'shisan ekan, ne g'aybi boringdan? Agar sen menga o'shamasang, yo'q. Men bilan yolg'izlik bir kimga o'shamay. Nega shulay o'z-o'zingni bitarlarga? Sen bitali yash. Shashakday shog'im. Amin ol shashaklarga, Jahongir abi. Shit qo'llar urilun tilamayim. Zamzambanu. Sen nishlagaringni o'zingda bilishtirmaysan. O'tir, o'ng'ashiq. Nishlaringdan da shitdagina bosib turasan. Vallahi g'azim. Narsasin, Jahongir abi. Soldatga yonina kirib, Zamzam suvlari ishib qorarga edi meni isabing sening a? Zamzambanu. Bor Jahongir abi. Yo'lda bo'l. Adresingni yanlış qilsin bilasan kelsa, hozir men bolalarni uyatam. Ketigiz.
Кешелеме инде. Халыкны чакырам, халыкны җәм китегез яхшы чакта. Кешеләр, ишетәсезме, ярдәм итегез. Балалар, уяныгыз. Ятсыз син Җиһангир абзый. Нәрсә үгезе? Әллә син солдат хатыны дигәчтәме? Ярар, балакайларым. Елашмагыз, балакайларым. Еламагыз, балаларым. Кыскасы, менә шул иптәшләр. Колхозның хәле шактый мөшкел булса да, ул кадәр борын салындырырлык түгел. Мактанып әйтү түгел, менә иптәш Шәмсетдинов алдарга бирмәс, государственный планнарны үтәдек. Инде соңгы сүз. Шушы көннәрдә без сезнең белән аерылышабыз. Военкоматка йөри торгач, фронтка җибәрүләренә ирештем. Райком әлбәттә бик каршы. Ул кадәр үк түгел инде түгеллегендә. Озын сүзнең кыскасы, колхоз иптәшләр, төрле чаклар булгандыр. Кешеләргә авыр сүздә әйтелгәндер. Нишлисең? Положение обязывает. Гаеп итеп калмагыз, авылдашлар. Минем әйтер сүзем шул гына, иптәш Шәмсетдинов. Аңлашылды. Инде иптәшләр, бу колхозны башсыз калдырып булмас бит. Менә без шул турыда уйлашыйк. Менә сез каршы килмәсәгез, бер кандидатурага тукталган идек тә. Безгә уйлашасы калмаганда Юк, иптәшләр, юк. Үзебез белән алып килмәдек. Партия райкомында председатель үстерү белән шөгыльләнмиләр. Ул кеше сезнең үзегезнең авылдан. 80 яшьлек Гыйлметдин бабай түгелдер бит. Бану Рахматуллина кандидатурасына ничек карыйсыз? Сез аны миннән яхшырак беләсездер дип уйлыйм мин. Әйдәгез уйлашыйк, киңәшик дигәндәй. Минемчә, бик кулай кандидатура иптәшләр. Бану апаны барыбыз да беләбез. Уңган хатын, туры сүзле хатын. Анысы иптәшләр тормыш өйрәтер. Кирәк чагынданың усаллыгы да кирәк булыр. Минемчә, сүзне куертып торуның кирәге юк. Анысы шулай ул шулай. Тик бөтенләй тәҗрибәсе юк бит монда иптәшләр. Колхозны таркатып ташламасмы ди? Иптәш Шәмсетдинов, неужели райком аппарат... Карагыз әле, Җиһангир иптәш. Кешеләр райком секретары булып та, колхоз председатель булып та тумыйлар. Обстановка үзе өйрәтер. Настоящий хатыннар патшалыгы була икән. Минемчә, сүзне куертып торуның кирәге юк иптәшләр. Кем иптәш Рахматуллина колхоз председателе булсын ди, кулларны күтәрә. Каршылар? Юк. Бер тавыштан иптәшләр. Бик әйбәт. Инде яңа председательнең үзен тыңлап карыйк. Әйдәгез менә. Нәрсә дип әйтим соң? Ышанышыгыз өчен рәхмәт иптәшләр. Бу кадәр зур җаваплылыкны бер дә үз җилкәмә аласым килмәгән иде минем. Тик менә Сәрвәр белән иптәш Шәмсетдинов икәүләп үгетли торгач күнәргә туры килде. Иптәш Шәмсетдинов җумаларга маштыр инде. Нишлисең?
юрганыңа карап, аяк сузасың инде. Шулай диләр мәле. Ирләребез фронтта. Бүтән ил авырлыгы хәзер безнең искә төшә. Монда кайсыгыздыр хатын-кызлар патшалыгы дип кычкырды. Әйе. Шулай. Ирләребез немец фашист мәлгуннарына каршы сугышып йөргәндә, аларны без алмаштырырга тиеш. Аннан җиңү көне җиткәч, тәхетегезне яңадан үзегезгә кайтарырбыз, Аллаһ буйрса. Шулай бит, җәмәгать? Кайгырма, энекәш. Сиңа 15 яшь тулды мәле ул? Тулды? Менә үзеңә мыек чыга башлауга сине эшкә җигәрбез. Килештекме? Килештек. Менә шулай, иптәшләр. Шунысын да әйтим. Үпкәләштән булмасын. Хәтер саклап торыр чак түгел. Эленке салынкы йөрүчеләр миннән мәрхәмәт көтмәсен. Барыбыз да бер җан, бер тән булып эшләргә кирәк. Туган илнең азатлыгы хакына, фашист илбасарларының измәсен изү хакына көчебезне кызганмыйк. Иптәш Сталин әйткәнчә, җиңү барыбер безнеке булыр. Шулай итеп, мин председатель малайы булып киттем. Малайлар арасында минем аброй бермәбер күтәрелде. Әнигә ничектер? Минем үземә бу бик ошый иде. Әни көннәр буе кырда, я район үзәгендә, шактый ябыкты, төннәрендә гел эш белән саташа. Безнең гаиләдә тагын бер кеше артты. Бу Акулина апа. Украина якларыннан. Немецлар басып кергәч, баласын күтәреп безнең якларга юл тоткан. Авылыбызга ул ничек килеп чыккандыр, анысын белмим. Аны ашлык амбарлары янында бер кисә бодай белән тоттылар. Аш булганнардыр инде мискенкәйләр. Әни милиция фәлән чакырып тормады, үзебезгә алып кайтты. Бездә торырсың, колхозда эшләрсең диде. Малайы бик нык авырый иде. 2 атнадан ул үлеп тә китте. Ак чәчле, зәңгәр күзле матур гына малай иде үзе. Акулина апаны Мишенька, Мишенька дип сөя иде. Бәрәкалла, әллә тагын иде юк инде. Мой килен где? Сейчас. Кыря. Кара мәлгун. Татарча мәтәштерә башлаган түгелмесең бу? Әни күршегә кергән иде абый. Егет, үсәсеңме инде? Нишләп мәптектә түгел әлсин? Укытучы апа авырган. Абый, син дөрес әйтмисең, мәптек түгел бит, мәктәп. Кара син әле тошбаш. Бу кыдыр әниңә шорсын икән, бәрәкалла. Әни дә кайта. Бану, кайта, кыря. Абый, син икәнсең әле. Хәлләрең бар. Ярый. Күптән күргән юк иде. Менә тагын килеп чыкты бара килеп. Шулаймы? Ничә килсәм туры китер алмыйм. Эш күп бит, абый. Син эштиб инде. Колхоз эше бетмәс ул килен. Үз тормышың кара. Балаларың үсеп килә, иншалла. Шапмасаң булмый шул, абзый. Кайберәүләр колхоз байысын дип түгел, кояш байысын дип кенә йөриләр. Күтәрәмгә калган колхозны син генә күтәрә алмасаң инде килен. Юкка бетермә үзеңне. Ай Алла. Коры сөяккә калгансың бит инде.
Şahut şiride elektirgensin buğay. Allah saxlasın. O'tar Allah bersa. Sen qo'y, Akulina. Men ishga ketam. Бар, Xudoy bandasi. Yo'lingda bo'l. Бар. Bu marjani ne deb oshatib yotqirasingdir kelin. Shunday og'ir zamonda. Ishlab oshib et ol, aboy. Kishi bet qizg'anish. Birde riza baxilligim yo'q kelin. Bütün qortlar ranji. Urus malayın totar ziratına kumdirdi diler. Günahlı bulduk diler. Shundan ne bo'lgan? So'ng partiyonni bulg'ashda musulmon ziratın misqoytarga demagan. Bu marjanın ort yog'ina timerga vaqt. Mana narsa abzi kishi. Sening bilan til uzaytib o'tirgan mening vaqtim yo'q. Bor hasrating bilan shulg'ina bo'lsa, qo'ytana mishboshingni jilit. Ratlab balalarini qorar eding ishmasam. Olar turunda sevlamag'ashda jingan bilan bizga kak tug'anlar. Ishlari butun, tomoqlari to'q. Sening bir-ikki prenigingga qolmaganlar alar abzi. Ozdirib gerisi yo'q balalarini. Mana bit, shashu urliqlarin yozg'it suv tushgancha toshib ulgurga kerak. Anglaysizmi shuni abzi? Sheyin nashalstvo tirasida ish qilib yurgancha. Yetar. Bor mening uyimda zingda bo'lmasin. Barakallah. Tamam. Tilirgen sıyır bulasa attan yaman diler. Allah Kadınlar iştesizmi beni? Otlarınızı aşıktıran düşürüz. Kışta kadar koydum giderken gerek. Anlaştınız mı? Ya Xudo, qarayın üzerlerine. Bağındır barıp aytsak, ertaga da şulay tirishsak, ertaga da şulay to'shasak, shashuvli kunlar bo'ldi degansiz. Yozida oshib turar, vitamin oshib turar. Qani, Akulina, ko'k yuzina qorali siyna, ko'k yuzina qorali Akulina. Quyosh shunday jilita. Kunlar bo'lay tursa, birar atnadan qirlar butunlay qordan ochilar. Shulay. Tashu bu yil kuchli bo'lacak. Yoz kela, Banu opa. Ayye, yoz kela. Jingu yozi. Biznikilar hozir uzoqqa so'zmaslar, endi Alloh buyursa. Faşistni bit o'z inida qilib boshlaganlardi. Irlari bizda qaytar. Balki meniki deysandir. Ishtasizmi? Birda mitimni uzasam kelmi? Ishtasizmi? Yekizgan qaytam deb yozam. Bo'z bilan gazab yaptı deb yamadan xalqqa jibermilar ekan. Ayya. Matur kunlar kelar hali. Bizda erkinsizlar biz xotinlar. Turmushimiz bayram shekilli bo'lar. Ovulga qaytgan eng birinchi yigitga mana Akulinani dimlarmiz a? Dimlaymiz miftasha. Shayar mag'zindi. Ani ishlab shayarmasqa. Men betirdan ayrilgan kishi. Endi sug'ish boshlangan cho'k. Sizning kibik to'q bo'lsam bir xil edi. Senin kelib shiver xotinlarga qoraylarmi? Mana bizni kirlarimizni tartib olmasam, yigitlarimizni qizg'anmabsan qolsa yeylik. Orana, to'yga chaqirgani taqtirmaysanmi? Kuyovi bo'lsa, ish to'ydan turmas edi. Na, bilmim shu. Bora balim. Nasa bo'ldi Islom, nasa bo'ldi? Bibi Nur opaning ketgan shiqirda oti to'xtab qoldi. Xolayam, yo'lda. Qarshi Allah. Shiqirga gurlab suv tushyapti. Xotinlar yugurdik, tezroq.
Başlıklarına tizrek yor başına taşınız. Atlardan tuvarlar. Tizrek. Şişiri durduk. Eyle. Pamuk bağında şiş almışsın. Soğukta gitireli üzüm şişin bulmasa. Banu canım su haman orta. Öndüköyü. İlle kışta bu konu yapala. Bir kapşıklı ıhtı etmek koyardı da mündü de gitti. Eyde Zeytuna, tut kapçıkның bir başın. Taşı bitiremiz hazır. Bitiresin. Pışarım. Bu gürler kendisi kiresin değil. Bulayca ayaklarından masın indi. Hatınlar şeşilikni kutkarırga kirek. Kapşıklarını şonadan alayık tizrek suğa manışın hamşı. Ey Xudayım, bir güne kapışık kaldı da bit. Hazır üzüm krem. Para bulasın kirme. Tuşana uğraşasından kirme Banu. Bir kapçıktan elleri bulmaz. Hazır miyim da. Ey haraplarına bulaydı. Suğuda kışlağa işmasam. Çayğaq çekmese. Yıkıldı su gülme. Ey kadınlar, nerede karantıratın? Ey Allah'ım kadınlar. Şimdi diline salınırla bilesin. Bilesin. Kapşıkla Akulina ayda şonanı ıstırık tizrek. Şanatına birini bulmaz. Kilbizden de çıkarayım işmazsam. Şanatına birini bulmaz. Bütün üstünden bastı ulabasa. Aklarmışın biraz güvendiriydi bulursalardı. Gözün güne beni. Nasıl kadınlar. Bittіңді қызмы? Думныша. Ташу суышу. Мен өзімді бекінік туындым. Шулай Bütün buluysa. tenime üzerime saldım. Baş ayağım bilen suğaşım da. Ey Banu. Kırı kiyimlerde yok içmasam. Rahmet sizge kadınlar. Mine minde ezgine elikten kolgan eşkektim. Su barıyı ellesin. İç Banu, iç. Yalanıp gidersin Banu. İş. Yok mu söylemeniz? Gerek mi yok mu söylemeniz? Ömrümde de ol şeytan suun avuz etkenim bulmadı. Öter Allah buyursa öter. No hayvan aydagiz hatınlar kızgaldık. Atlarına aşıktırız. Aydagiz hatınlar tışka kadar koytup jiterge kirek. Anlansın. Göz qarasıday Budayını saklap kalaldık bit hatınlar işitesizmi? Rahmet sizge hatınlar. Ay, beni de bulmaz Allah bilse barda öter. Barda öter. Bir ni bo'lmas desa-da, bo'lgan ekan shu. Ikkinchi kunlik ani to'shakka yig'ildi. Onun ko'kragina avır so'g'ish yillarining salqin qishlari uyalagan bo'lib chiqdi. Vrachlar o'pkasi shishgan dedilar. Qo'ldan kelgancha yordam etarga tirishdilar. Lakin saqlab qola olmadılar. Ул шул qadar üzgelenip kütken, zor ümitler bağlagan jiңу күнін biz ondan başqagına qarşıladık. İpteşler. Nihayet biz bu şatlıklı irteni de kütüp aldık. Jiңу günü bilen sizni, avuldaşlar. Bu tantanalı beyrem gelecekte kalendarlarga kısıl harfler bilen yazılır. Bu hakta biz ele ne kadar kitaplar okuruz. Lakin bizning baştan kechganlar da her qaysimiz için g'ibratli. Yıllar o'tu bilan yuraklerdagi yaralar
Бәлки басыла төшәр. Күз яшьләребез дә кибәр. Ләкин хәтер бу авыр елларның шомлы истәлеген бер вакытта да онытмас. Бер вакытта да. Без бүген арабызда бик күп асыл ирләребезне, бик күп батыр егетләребезне күрергә теләр идек. Ләкин алар бу тантанада катнаша алмыйлар. Алар ватаныбыз азатлыгы өчен изге көрәштә корбан булдылар. Бүген безнең арабызда Бану апабыз да юк. Ул да каһарман солдатларыбыз кебек үк сугышчан постында халак булды. Ләкин еламыйк. Үлгәннәрнең рухын күз яшьләре белән рәнҗетмик. Алдагы көн турында уйлыйк. Безне яшәргә, көрәшергә өндәп кояш яна. Тормыш дәвам итә, иптәшләр. Сез Әхмәт Рәшит әсәре буенча эшләнгән «Әни» исемле радио тамаша тыңладыгыз. Рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкарды. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.